Biz uramda, demek uramda proyektda qobat sening bilan bugun qarshimizga uchragan kishilarning boshini fizika bilan qotirashaqmiz. Fizik bilgini bil, ham bizdan super prizni olib git. Гафиатуллин Фензиль. Aha, qayda o'qiysiz, ishlaysiz? Ну, КФУда o'qiyman, ishlayman. Aha, nechta yo'nalishda o'qiysiz КФУda? Fizika. Klass. Student. Nechanchi kurs? Ikkinchi. Qayoqqa shishak? Nechanchi kursda qayda o'qiysiz? Beshinchi kursda КФУда Я o'qiyman. за шунday joylar usulini topdim. По-татарски понимаете? Нет, а по-русски? Ular уже нет deb ayta olmaylar. Ismingiz necha bo'ladi? Liana Familiyangiz? Nikitina. Арсений. Familiya? Сомов. Qayda o'qiysiz? КФУ ИФМК. Nechta yo'nalishda? O'qituvchi tirik hamda ingliz tili. Bu narsa ekan. Tag'in narsa bo'la oladi fizikada. Объем. Әйе, татарчасы? Күләм. Klass. Siz qaydan? Яңа Чишмә. Aha, Мишәрләр. Хәзер. Volt. Түгелме? Әйе, берәмлек ген түгел. Безнең менә башка физик билгеләр дә бар бит әле. Менә шунысын әйтергә кирәк безгә. Син берәмлекне әйттең. Единицаны. Мәсәлән, син хәзер каядыр барасың, нинди син нәрсә белән барасың? Tezlik. Әйе. Скорость. Әйе. Тагын нәрсәне аңлатырга мөмкин? Что-нибудь, какая-нибудь энергия, ваты, вольты. Юк, давайте бу җирдә туктап торабыз. Дөрес дип саныйбыз. Объем, либо скорость. Әйе, дөрес. Это объем. Дөрес әйтү. Менә бу нәрсә икән физикада. Нәрсәне аңлата? Так, скорость, Әйе, татарчасы. тезлик, Дөрес. Һәм тагын бер әйберне аңлата ул. объем. Дөрес, татарчасы. Так, кулем. Дөрес. Бизәм. Кеш. Әйе. Bunu hatırlamıyorum инде. Ньютон дисәм, нәрсә сезнең башыгызга килә? Фаренгейт, что ли? Ондай бирләр. Андай әйберләр бар инде, ләкин бу очракта түгел. Нәрсә икән? Ошуын килгән вакытта егетеңә нинди белән сугасың? Көч белән. Әйе. Менә бу нәрсә икән? Сила. Дөрес. Сез троечница булмагансыз ахры. Алдалагансыз безне. Сила. Дөрес. Приз üçümüzге дә. Менә бу кыз гына җавап бирә. Әгәр ул бирә алмаса гына сез ярдәм итәрсез. Көч, әйе. Энергия. Дөрес. Ишма. Tamam подкаст бирәк. Бу бик озакка китәчәк булай булса. Еудан менә физик нинди күренешләр бар? Е хәрефенә башланган. Дип әйтсәң дә була. Энергия, что ли? Әйе, дөрес. Бу тантта барсаң җиңәбез. Монсам. Может, энергия? Әйе. Бик яхшы. Монсам. Это же мощность, энергия. Нет, это не энергия. Ну, внутренняя энергия источника. Дөрес. Энергия. Энергия, Дөрес. Татарчада энергия бу. Масса. Авырлык. Әйе. Масса дисәк тә дөрес. Bu massası mı? Дөрес. Massa. Менә бу. Так. Татарчасы авырлык була. Вес. Әйе. Икенче сүз белән. Масса. Әйе. Ага. Дөрес. Масса. Дөрес. Монысы. масса, Дөрес. Биеклек. Монысы нәрсә икән? Биеклик, что ли? Дөрес. Менә бит. Шәп. Бишләр идеме математикадан, физикадан? Бишнедер. Менә бу. Вес. Нәрсәне аңлата икән? Даже не имею. Әйдәгез лайса сезнең татарча русчага тәрҗемә иттерәбез. Биеклек була татарчасы, русчасы ничек була икән? Биеклек. Масс? Нет, не масс. Масса. Биеклек. Высота? Әйе. Высота. Ой. Высота. Да, высота. Дөрес. Монысы. озонлык булырга тиеш. Яки әйе, Яки искә таба искә табанчы була әле ул?
Бииклик. Дөрес. Мөмкин? Yes. Бuyurgan расстояние. Видно вероятно. Яки? Площадь. Мейдан Мейдан. татарчасы. Монысы. Расстояние. Әйе. Һәм тагын нәрсә була ала? М, Безнең Казанда ирек мәйданы бар. Ага. Русчасы ничек була мәйдан сүзенә? Площадь. Дөрес. Площадь. Дөрес. Тагын нәрсә Площадь була ала? Физикада. Еще что может быть? Математика. А, ну физика. С. Расстояние. Расстояние. Так. Да. Bunысы мәйдан. Һәм тагын нәрсә була ала? Кызлар. Юл. Әйе, дөрес, кызлар. Сә? Ускорение. Әйе, татарчасы. Әйтә алмыйм, белмим. Тизләнеш була татарчасы. Сез татар мәктәбендә укыдыгызмы? Әйе. А, Монысы. это ускорение. Сань, Әйе, татарчасы тизләнеш була. Истә калдырыгыз. Запомните. Так. Менә сез кызу атлап, тиз атлап килә идегез. Бу безнең. Тизләнеш. Әйе. Ро. Нәрсә икән? Плотность. Әйе, татарчасы. Белмим. Плотный әйбер нәрсә дип әйтәләр татарча? Күлгә куела. Юк, ансы сыйыклыклар турында. Тыгызлык. Татарчасы ничек була икән? Тыгызлык. Шәп, дөрес. Рәхмәт. Юк, бу пи түгел. объем. Ой, плотность. Әйе, бу безнең ничек була әле татарчасы? Тыгызлык. Время или Әйе. Ямсы. Вакыт. Әйе. Монысын беләсез инде. Ну, время это. Әйе. температура? Әйе. Времяның татарчасын беләсең инде. Время. Ой, время. На В начинается. Вакыт. Может кто-нибудь... Да, вакыт. Дөрес. Монысы вакыт. Ага. Һәм... Нәрсә калды анда безнең? Ачсагыз. Бу. Эш. Әйе. Бик зур рәхмәт, барысын да белдегез. Фәнзил, безнең физика юнәлешендә укый торган студент буларак, котлыйбыз сезне һәм безнең бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Бик зур Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм Бу амперме? бу ампер да була ала, ләкин бу очракта бу ампер түгел, физик берәмлек түгел, физик башка әйбер. Подсказка булса беләм. Менә син эшлим дип тә әйттең. Шул өлкәләргә кагылышлы. Эш бу безнең. Барысы да бик ват. А, Монысы? это у нас... Как это называется? Летом куда устраиваешься? Да? Работает же. Әйе, татарчасын әйтсәң суперприз синеке. Работа на татарском. Это вообще не знаю. Эш? Әйе. А, Син если беләйдеңме? ты. Эш вакыты, да, вон там, наверное, даже написано. Все, рәхмәт сиңа бик зур Арсений. Суперприз синеке. Спасибо. Рәхмәт, сау булыгыз. Һәм иң соңгысы, иң гадие. Так. Ток. Юк. Юк. Әйдәгез шушыны белсәгез, суперприз була. Уйлагыз яхшылап. Яхшылап уйла, мәкалне әйтәм. Аның агачы җимешне бик юмарт китерә. Нә. Агачы бик юмарт китерер җимеш. Рифма. Эш. Әйе, ниһаять. Ниһаять, кызлар, рәхмәт сезгә бик зур. Бүлешеп ашарсыз яме шоколадны. Хәерле юллар, пока-пока.